Татарстан Россия соклану министрлыгының өлешчә мобилизациялау йөкләмәсен үтәде дип белдерде хөкүмәт йортында узган республика киңәшмәсендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов. Соңгы атнада чакырылганнар хәзерге вакытта Казан югары танк команда училищесының хәрби частендә. Шул ук вакытта армия сафларына алынучылар өчен көзге чакырылыш та башланды. Көнүзәк тема белән бәйле тулырак мәгълүмат Мөршидә Җихан репортажында. Хәрби киемле әтисен танып алган сабый бер урында гына тора аламыни тизрәк газиз кешесе янына йөгерә, әтисенә сарыласы, улым дигән ягымлы сүзләрне ишетәсе килә аның. Бу дулкынландыргыч очрашу мизгеленә кем генә каршы төшә алыр икән? Әнә бит табигатьнең дә күңелен ишкәргән, яңгыр булып ява. Озак та үтмәс алар җиңү белән кайтыр һәм якыннарының күзләре бары шатлыктан дымланыр. Ватаныбызны, якыннарыбызны саклар өчен барабыз. Киләчәктә тормышыбыз тыныч булсын. 30 октябрьдә махсус хәрби операция уздыру зонасына Татарстаннан мобилизацияләнүчеләрнең чираттагы төркеме җибәрелде. Ай ахырында хөкүмәт йортында узган республика киңәшмәсендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Татарстан Россия саклану министрлыгының өлешчә мобилизацияләү йөкләмәсен үтәде дип белдерде. Сегодня одна из основных задач – это забота о семьях. Семьи военнослужащих и граждан, призванных на военную службу по мобилизации. И, конечно же, особое внимание я прошу обратить на семьи погибших военнослужащих. Ярдәм чаралары буларак республикада ярдәм янәше помощь рядом республика хәрәкәте эше яңартылды. Игъанә җыю өчен счет ачык кайнар линия аша гражданнар мөрәҗәгатьләре белән эш алып барыла. Ведется работа по составлению социальных паспортов семей мобилизованных, сбора потребностей. В 15 вузах республики открыты гуманитарные штабы. Бүген 1 ноябрьдә армия сафларына алынучылар өчен дә көзге чакырылыш башланды. Хәрби хезмәткә чакырылучыларның күпчелеге укыту урыннарына һәм хәрби частьләргә җибәрелә. Анда алар 5 айга кадәр заманча хәрби техниканы үзләштерә. Владимир Цимлянский ассызыклавынча, армияга алынган егетләр махсус операциягә җибәрелми. Алар демобилизациядән соң өйләренә кайтала. Мөршидә Җихан, Инна Данилова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.